Реклама хукукында баручы тапшыруыбызда без бүген Кариев театры артистлары Лилия Низамиева һәм Искәндәр Низамиев белән сөйләшәбез. Юбилей сезонын ябылучы чара 35-тән 5 дидек, аның яшь чикләве 12+, һәм яңа спектакль әзерләнә диделәр. Монысы исә Ал җилкәннәр. Яшь чикләве 12+. Лилия ханым, гадәттә спектакльләрне билгеләгәндә жанры драма, мелодрама, комедия, ә моныкы феерия дигән. Нәрсә була ул? Феерия жанры. Феерия, Александр Гриннан соң гомумән феерия жанрында язучылар булмаган. Минемчә, Александр Грин ул бердән-бер. Феерия ул визуаль, беләсезме, визуаль эффектлар белән язылган әсәр дип саныйкмысың инде. Бурлескка охшаганмы ул, юкмы? Бу фантастикада буламы монда? Фантастикадан аерыла. Фантастика ул барыбер Монысы башкара. ниндидер бер илаһи көч шикелле тоеламы ул феерия булгач. Мин әле күз алдына китерә алмыйм. Монда нәрсәләр булачак соң? Сөйләгез әле, кемнәр нәрсәләр әзерлиләр, ничек була бу гомумән? Беренчедән, бу әсәрнең, бу спектакльнең темасына алынсак, хыялны тормышка ашыру. Хыялны тормышка ашырыр өчен ниндидер сихри тылсым таяклары белән түгел, ә кеше үз хезмәте, үз көче белән хыялны тормышка ашыра. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью дигән советлар чорында җыр бар иде. Шул принциптан алганда феерия бәлки шул темага бәйледер ул, әйеме? Шуннан соң менә бу әсәрдә шул темага нигезләнеп мәхәббәт күренешләре бик матур, бик күркәм дигәндәй, үз хыялыңа тугры булып калуың, шул турыда сүз бара. Һәм дә инде бу әсәрне ниһаять, бу классик әсәрне көтеп алдык диекме инде. Бу әсәрдә катнашалар артистлар белән берлектә Казан театр училище студентлары.